Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Лилия Гатина алга таба кайбер темалар турында кыскача. Кышкы балык тоту сезонын төгәлләргә вакыт ГИМС хезмәткәрләре бузга чыгу куркыныч дип кисәтә. 20 мартта мусульманнар төп бәйрәмнәрнең берсен Ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Шолыда әлеге бәйрәм ничек һәм кайда узачак? Кышкы балык тоту сезонын төгәлләргә вакыт ГИМС хезмәткәрләре кисәтә. Бузга чыгу куркыныч, яз үз хокукларына керде, урамда плюс температура. Без үзенең структурасын үзгәртә, урыны белән ри башлый. Бүген Шалда дәүләт инспекторлары патрульлек үткәрде. Рейдта безнең төшерү төркемендә катнашты. Алмаз Мөбәрәкшин балык тоту белән 7 яшеннән мавыга, хәзер ир-атка 62 яшь, шуңа күрә аның сүзләренчә саклык чаралары турында ул белә. Ярга якынрак браулый, шуңа ук аның кул астында һәрвакыт пенопласттан тартма бар. Бу ящик ул батмай, пенопласттан ясалган. Шуңа күрә шул ящик белән йөрим инде. Барыбер. Сәнлек, саулык кирәк. Ансыз булмай. ГИМС хезмәткәрләре Чаллы халкын кышкы балык тоту сезонын тәмамларга өнди. Плюс температуралар аркасында безнең структурасы төрлечә була, кар күпшәк була. Шуңа күрә техникада йөрергә кирәкми. Әлегә безнең төшерү төркеме эшләсә дә, бездә питбайкларда йөрүчеләр дә булды. Бездә аеруча куркыныч урыннар бар дип кисәтә ГИМС хезмәткәрләре. Самое опасное, конечно, место – это Нижний Бьев, Нижнекамская ГЭС, в районе плотины Нижнекамская ГЭС, где имеются открытые участки, где, когда у нас регулируется уровень воды, естественно, может быть сколы льда и льдина может образоваться льдина, которая унесет с собой рыбаков. Мондый фаҗига Чаллыда 2017 елда булды. Ул вакытта Түбән Кама ГЭС районында балыкчылар белән боз кисәге ватыла. Аларның икесе һәлак була. Лилия Гатина, Илмира Гайнетдинова, Тахир Бикметов, Яңалыклар. Ураза тотучылар игътибарына иртәгә изге Рамазан айының 29-нчы соңгы көне. Сәхәр ашау 3 сәгать 29 минутта төгәлләнергә тиеш. Авыз ачу вакыты 17 сәгать 42 минутта. Тоткан уразаларыбыз кабул булсын. 20 мартта мусульманнар төп бәйрәмнәренең берсен Ураза бәйрәмен билгеләп үтәчәк. Ул изге Рамазан айының һәм Уразаның тәмамлануын билгели. Быел бәйрәм ничек узачак? Бу хакта алдагы минутларда сөйләрбез. Чаллыда бәйрәмгә барысы да әзер. Төп вакыйга 20 мартта иртәнге сәгать 7-дә башлана. Нәкъ менә шул вакытта шәһәрнең барлык мәчетләрендә бәйрәм вәгазы һәм гает намазы үткәреләчәк. Ураза бәйрәмен бердәмлек һәм игелек бәйрәме дип атыйлар. Мөселманнар бер ай буе актив гыйбадәт кылудан тыш якыннарына һәм мохтаҗларга ярдәм иттеләр. 8-нче артыда гаит намазы булачак. Аннан соң инде хутбә, Коръан укып, дуга кылып, шулай сәгать 8-ләр тирәсенә инде мәчеттә булган эшләребезне Аллаһ насыйп итсә инде тәмам битергән булабыз. Бәйрәм чаралары Тәүбә мәчете территориясендә барачак. Тәүбә мәчете янында инде Тәүбә мәчете территориясендә һәм Тукай паркында безнең инде бәйрәм булачак. Без инде балалар өчен аны гаилә бәйрәме дип атыйбыз. Шәһәр күләм шушындай гаилә бәйрәме, бигрәк тә балалар өчен дип әйтәбез инде. Аларга шушы бәйрәм сөнкертү өчен аларга төрле уеннар, кызыктырма утыргыч викториналар, мастер-класслар, спорт уеннары, Коръан укуларына шундый мавыктыргыч шундый уеннар булачак. Садака турында да онытырга ярамый. Фитрада садакасы инде һәрбер кеше бирергә тиеш. Ураза тотканда, ураза тотмаганында бирергә тиеш. Хәтта яңа туган сабый булса, гаит көнендә аның өчен дә бирелә торган була. Аның күләме инде билгеле, аның уртача өлеше 200, инде бай закат бирә торган кешеләр өчен 1200. Традиция буенча бу көнне мул өстәлләр әзерлиләр. Һәр Чаллы гаиләсендә чәкчәк, гөбәдия һәм башка ризыклар әзерләнә. Кунаклар җыю, үзең дусларыңа һәм якыннарыңа кунакка бару, үпкәләрне кичерү һәм бүләкләр бирү гадәте бар. Бәйрәм 3 көннән соң тәмамлана. Инде 27 майда мусульманнар Корбан бәйрәмен билгеләп үтәчәкләр. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, Яңалыклар. Татарстанда изге Рамазан айы тәмамлануга якынлаша. Көн чыгыш затлы ризыклары ифтар өчен яхшы сайлау. Алар бик җиңел үзләштерелә. Ураза тотканнан соң организмга артык йөкләнеш китерми. Аларны Грин сәүдә үзәгендә Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминкә күргәзмәсендә беренче катта сатып алырга мөмкин. Үзәк керү урыны.
Камчатка балыгы һәм улдыгы ярминка күргәзмәсендә ерак көнчор сортлы ризыкларның зур сайлап алу мөмкинлеге, тәмле, файдалы, аларның туклылык кыйммәте югары. Шуның аркасында озак вакытлар ачлык тойгысын кичермәскә мөмкин. Кижуч палтус майлы балык тунец һәм бөтен кеше яраткан Сөлейман балыгы. Рыбка доставляется прямиком с Камчатки без глубокой заморозки, что позволяет сохранить все полезные свойства. А также рыба коптится на натуральных копилках, на ольхе, на вишне и на яблоне. Свеженькая, вкусная. Это у нас королевский лосось, свежесоленый. А также есть холодного копчения, горячего копчения. Киштеләрдә 35-тән артык затлы балык бар. Аларның табигый яшәү тирлегендә салкын суда тоталар. Шуңа күрә алар дөньяда иң чиста һәм файдалыларның берсе булып санала. Чын кызыл улды гурманнарга да, ерак көнчор затлы ризыкларын яратучыларга да ошаячак. Ул аз-тозлы, ире бөртекле. Обожаем рыбу. Мы очень рады, что вот такие вот выставки есть. Спасибо большое. Хорошая рыба, икра хорошая, чаем, матрица, бутербродик, там, все такое, на завтрак. Икру купили 2 баночки также. Все хорошее, нам все нравится. Спасибо, хорошие, постоянно берем, свежие. Спасибо. Берите икру красную, поднимает настроение, улучшает здоровье. Отлично, очень вкусная икра. Үзегезне шатландырыгыз, туганнарыгызны һәм якыннарыгызны диңгез затлы ризыклары белән сыйлагыз. Аларны 21 мартка кадәр сатып алырга мөмкин. Сезне Green сәүдә үзәге 1нче катта көтәләр. Үзәк керү урыны. Яраткан көтүп алган тәмле һәм төрле чалда яңадан халык ярминкәсе ачылды. Сатучылар һәм җитештерүчеләр тәмле сыйлар, үзенчәлекле товарлар, модалы кием салым һәм башка күп әйберләр алып килгән. Адресы 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильон. Белоруссия кызылыклары балыкның 20дән артык түрі Камчаткадан кызыл улдык, өлгергән сусыл гранатта витаминнар, үләннәр һәм чиләкләр белән хуш исле чәйләр. Алар янына Сибир һәм Алтай балы алырга мөмкин. Приезжаю из Нижнекамска, ярмарка отличная, уже не первый раз здесь бываю. Вот сегодня мы заинтересовались чаями из Алтая. Да, очень вкусные, на любой вкус, мне кажется, подберут всего вам по чуть-чуть. Я вообще здесь постоянно масло беру, поэтому уже много лет знаю качество этого масла. Что для жарки отдельно, что для салатов отдельно. Мне очень нравится. Модалы киемнәр стильле асызыклаячак. Монгол трикотажы, яка мамыгыннан эшләнгән әйберләр кияргә рәхәт. Крым косметикасы яшьлекне һәм матурлыкны саклый. Ярмарка хорошая, мы каждый раз приходим с подружкой. Вот сегодня хотели курточку приобрести. Кытай продукциясы сәламәтлекне ныгытырга ярдәм итәчәк. Бирдә Россия һәм якын чит илләрдән меңәрчә уникаль товарлар. 32-нче комплекс янәшәсендә Мегастрой гипермаркеты янындагы павильонга халык ярминкәсенә килегез. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам. Исән имин булыгыз. Челны, встречай свежий улов прямо с Камчатки. Королевский лосось, красная икра, масляная. Все от производителя. С 16 по 21 марта. ТЦ Green. Центральный вход. Вы знаете, чем питаются вегетарианцы и что кушать в пост? Вегетарианские колбасы, вареные копченые, растительные котлеты и пельмени. Выбирайте здоровое питание и покупайте в чайном дереве в 105-м Новохитово.